Assalamu alaikum ve rahmetullahi ve berekatuh. Hürmetli din kardeşler, sizin için Ağustos ayında hazırlangan maxsus video jurnalımızı təqdim edəmiz. Sizin bilen men Rimma Gatina. Ağustos ayında Yardım Milli İslam Xayriye Fondunda İslam dinini quvvatlauga, fizik mümkünlikleri şekli bolgan kişilerge yardım etүүgө bağışlangan çaralar uzdy. Olar turunda alдағы bir neçe minutda. Qozondagi Yardım Milli İslam Xayriye Fonduning igilikli işlerini ko'rgan sayin, suyukli payg'ambarimizning sizga Allohning yordami mumkinliklari shekli bo'lgan kishilar aşağı kelir degan hadisini esga tushiram. Fond yildan-yilda fizik mumkinliklari sheklangan musulmonlarning hojini uyushtirib keladi. Moңарчы изге җирләргә күрмәүче һәм начар күрүче мөселманнар гына бару бәхетенә ирешсә, быел исә фонд ишетү белән проблемалары булган һәм коляскада йөрүчеләргә дә исламның фарыз гамәле булган хаҗ гыйбадәтен үтәргә ярдәм итте. Алар барысы да ярдәм дәвалау, укыту, тернәкләндерү үзәге курсларында белем алган. Хаҗ турында ишетеп, үзләре дә изге җирләргә барырга хыялланган кешеләр. Яршаллы шәһәреннән Диләрә апа Хаҗ Әхмәтова хаҗны төшләрендә күргән. Күңеленнән әллә ничә тапкыр инде хаҗга барып кайткан кеше. Ой, күптәннән бирле хыялланам. Моңа кадәр минем возможность булмады. Менә хәзер Аллаһ Тәгалә килеп чыкты, Аллаһ Тәгалә насип итте барырга. Хаҗга китүчеләрнең тагын берсе ишетү белән проблемалары булган Рәйсә апа Бирҗанова ярдәм фонды белән озак еллар дәвамында хезмәттәшлек итә. Тернәкләндерү үзәгендә начар ишетүчеләр һәм бөтенләй ишетмәүчеләр өчен курслар оештыруда зур өлеш кертә. YouTube'da Yardım TV kanalında fond турында рус телендә чыга торган видеожурналны ишетмәүчеләр өчен ишарәләр теле белән аңлатып бара. Ул Аллаһ Тәгалә хаҗга барырга кешеләрне үзе сайлап ала дип саный. Мәчет ярдәмнән чакырып әйттеләр, сиңа путевка хаҗга дип. Миңа бик уңайсыз булып китте. Мин көтмәгән идем аны. Минем бик теләгем бар, элекедән дә мин уйлап тордым инде аны. Хаҗга барырга Аллаһ Тәгалә үзе сайлап ала инде кешеләрне. Ярдәм мәчетенә бик зур рәхмәт инде. Күп кешеләргә таныш шагыйрә Лилия Салахетдинова фондның алыштыргысыз хезмәткәре, ярдәм тернәкләндерү үзәге директор урынбасары. Ул күптән түгел генә коляскага утырган килеш Санкт-Петербургны әйләнеп кайтты. Ишкышта ишеп карап хаҗга барырга әзерләнде. Лилия хаҗны үтәп кайту кешегә зур йөкләмә бирә дип саный. Хаҗ минем өчен ислам диненең биш баганасының берсе, шуңа күрә минем өчен аны үтәп кайту ул бик зур кешегә йөкләмә бирә. Чөнки без инде хаҗияләр буларак үзебезнең өстебезгә кешеләргә үрнәк булып алабыз. Үзебезнең өстебезгә бик зур йөкләмәләр алып, шуларны үтәп кайтырга бару нияте дип аңлыйм мин ислам дине кешесенә моны. Һәм мин теләгем бар, шуны үтәп кайтырга. Әлбәттә, хаҗ сәфәре гади сәяхәт кенә түгел. Ул рухи яктан да, физик яктан да ныклап әзерләнүне таләп итә. Хаҗда бар йоланы да җиренә җиткереп үтәргә кирәк. Хаҗга барырга әзерләнү әлбәттә рухи яктан, дини китаплар, дини догалар укып һәм аларны мөмкин булганча ятлый алу. Болай инде мин киемнәр, күңелле әзерләгән андагы теге авырлыклар буласын истә тотып, аларның барсын да үтәп кайтырга. Дин кардәшләребезнең хаҗга зата киткән Мәликә ханым Гыйлметдинованың бу өлкәдә тәҗрибәсе зур. Әгәр дә син хаҗга заты бару кебек зур җаваплыкны үз өстеңә аласың икән, Аллаһ Тәгалә каршында бу кеше хаҗдан иенә кайтып кергәнче җаваплы буласың. Ул авырмасын да, зыян да күрмәсен. Хаҗның бөтен йолаларын да җиренә җиткереп үтәсен. Аллаһ Тәгалә үзенең рәхмәт ишекләрен ача. Үзе җаен туры китерә ул ди Мәликә ханым. Әлбәттә, хаҗ кылганда зата баручылардан да, хаҗ кылучылардан да зур сабырлык, зирәклек сорала. Зата баручыга психологик яктан да, физик яктан да әзерләнергә кирәк. Бу кеше синнән канәгать калырга тиеш дип саный Мәликә Гыйлметдинова. Без очратыбызда хәзерге вакытта хаҗ кыла торган дин кардәшләребезнең дугалары Аллаһ Тәгаләгә барып җитсен. Кылган хаҗларын Аллаһ Тәгалә кабул итсен дип телибез. Иң зур бүләк хаҗдан яңа туган сабый өммәтендә кайту. Кабул булган хаҗның нәтиҗәсе исә җәннәт. Динебездә балалар тудырып, аларга тәрбия бирү саваплы эшләрдән санала. Сөекле пәйгамбәребез, балаларыгызга кадер-хөрмәт күрсәтегез, аларны асыл кешеләр итеп тәрбияләгез дип әйткән. Динебез мөселман балаларына гаять олы ихтирам ва дәрәҗә бирә. Гаиләнең дәвамы балалар. Пәйгамбәр Мөхәммәд саллаллаһу алейһи ва сәллям һичбер ата баласына затлы әдәп һәм тәрбиядән башка файдалырак нәрсә бирә алмас дип әйткән. Кешедә булырга тиешле иң зур байлык тәрбия һәм әхлак гүзәллеге.
Әти-әниләр менә шул хакыйкатьне аңлап, балаларын август ае дәвамында Ярдәм мәчетендә ир балалар өчен оештырылган рухи сәламәтләндерү курсларына җибәрде дә инде. Әлбәттә, әти-әниләр инде менә бу ислам тәрбиясен күреп, ислам тәрбиясен нинди икәнлеген теге өйрәнеп, алар күрәләр моның файдасын, үзләренә дә булачак файдасын, һәм тырышалар үзләренең балаларын монда җибәрергә. Балалар инде гарәп телен, гарәп хәрефләрен дөрес белсеннәр дип, Коръәнне дөрес укысыннар, яхшы укысыннар дип, һәм дә теге яхшы тәрбия алсыннар дип тырышалар аларны җибәрергә. Әлеге курслар сәламәт, белемле, җаваплылык тоеп яшәүче яшь буынны тәрбияләп үстерүгә юнәлтелгән иде. Беренчедән, әти-әниләрен сөйләгәндә без башта әйтәбез, алар әти-әниләрен хөрмәтләсеннәр дип. Иң беренче шунардан башлыйбыз. Яни беренчедән Аллаһ Тәгаләгә буйсыну, Аллаһ Тәгаләнең кушканнарын үтү, тыйганнарыннан тыелу, һәм шулай ук анасын икенчедән әти-әнигә мәрхәмәтле булу, әти-әнине тыңлау турында гел аларга сөйләп торабыз инде аның турында. Шулай ук шуннан соң инде әлбәттә, әгәр дә алар гыйлем алырга телиләр икән, алар инде үзләренең устазларына караты яхшы мөнәсәбәттә булырга тиешләр. Һәм дә шулай ук менә шундый күп бала булу, алар бит инде бер үзе генә түгел, алар мәсәлән монда 50 бала, шул инде монда алар булып, алар бер-берсе арасында инде кардәшлекне, кардәшләр булсыннар дип, бер-берне ихтирам итсеннәр дип, гел аларга тишләргә тырышабыз. Курсларның җитәкчелеге төп игътибарны изге Коръәнне ятлауга бирде. Калын тамыр тапкыр. Остазлар Коръән хафизлар, Коръән өйрәтүдән тыш малайларга әдәп-әхлакны, ислам нигезләрен, Мөхәммәд пәйгамбәрнең тормыш юлын өйрәтте. Без аларга инде тырышабыз, гарәп хәрефләрен дә өйрәтергә, Коръәнне кабатлатырга да тырышабыз. Һәм ләкин бу кыска вакытта без аларга бөтенләй моны биреп бетерә алмыйбыз бер айда гына. Һәм ләкин нәрсә безнең иң зур максат бу лагерьнең ул да булса менә бу әхлак тәрбияне, рухи тәрбияне арттыру булып тора. Мине монда әни белән әти алып килделәр. Монда бик ошый, монда уйнарга ярый, монда ашаталар, иләдән ужинга кадәр. Без монда Коръән укыйбыз. Анасын сәгать 12-дә урам чыгабыз. Кем сдает урок, шул урам чыга. Әнер өчен курслар бик нәтиҗәле булган. Ул бик күп сүрәләрне яттан өйрәнгән. Бер үк вакытта авыр да, җиңел дә ди ул. Мин бу айда өйрәндем Бәләд сүрәсен, Фәҗр сүрәсен, анарсын Бәләдне, Кадр, Икра и Тин, потом Фәҗр. Казаннан Сөләйман белән Йосыф абыйлы энле. Алар күңелендә рухи сәламәтләндерү курслары, Коръән өйрәнү һәм спорт ярышлары белән истә калачак. Энекәш белән монда килдек. Мин икенче ел монда барам, йөрим. Мин Коръәнне ятлыйм, ул мәгълүм сәнине. Безгә монда, спортивный секциялар эшли, футбол, подтягивание, Коръән ятларга, мәгълүм сәни, соревнованияларда. Мен монда Коръән укырга спортивный секциялар Мөселман балалар өчен мондый рухи сәламәтләндерү курсларының уңай нәтиҗәсен әле без еллар узгач күрербез. Һәм бу балалар һәм аларның ата-аналары өчен тагын бер кат сөенербез. Казандагы Ярдәм дәвалау укыту тернәкләндерү үзәгендә коляскада һәм култык таяклары белән йөрүчеләр, ДЦП диагнозлы кешеләр өчен курслар тәмамланды. Бер-беребезгә ярдәм итик дип аталган әлеге проект ярдәмдә 2 ел дәвамында эшләп килә. Курсларга килүчеләр биредә белем һәм тормыш өчен кирәк күнекмәләр генә алып калмый. Монда чын мәгънәсендә дуслар, сердәшләр таба. Аларны биредә Казаннан төрле истәлекле урыннарына экскурсиялар, исламның аслын аңлаткан дәресләр, кул һәм йорт эшләренә өйрәтелгән кызыклы түгәрәкләр, шифа бирүче массаж сеанслары, спорт ярышлары көтә. Ярдәм дәвалау укыту тернәкләндерү үзәге җитәкчесе Мәликә ханым Гыйльметдинова сүзләренчә, бу юлы курслар җиңеләйтелгән программа буенча узган. Киләселәрендә инде катлаулырак булачак. Имтиханда бирергә туры киләчәк. Анда ислам нигезләре күбрәк кертеләчәк. Намаз укырга өйрәнү,
Коръән. Без мәчеттә. Шуңа күрә буларны һәр мөселманга белергә кирәк. Әгәр дә сез монда килгәнсез икән, димәк үзегезне мөселман дип саныйсыз. Аллаһ Тәгалә безгә буларны белергә куша. Шуңа күрә без исламның барлык баганаларында өйрәтәчәкбез. Сөекле пәйгамбәребез спортка зур игътибар биргән. Мөхәммәд пәйгамбәр хатыны Гайша белән куышлы уйнарга яраткан. Пәйгамбәребез шулай ук Олимпия уеннарына кертелгән уктан ату кебек спорт төре белән актив шөгыльләнгән. Ул йөзү, уктан ату, атта йөрү белән шөгыльләнегез дигән. Бу Мөхәммәд пәйгамбәрнең сөннәте булып тора. Курсларга килүчеләр дә спорт уеннарын үз итте. Курсларга килүчеләрнең кул эшләре дә соклану тудыра. Һәр эшкә күңел җылысы биреп эшләнгән. Кайберләренең куллары начар эшли, шулай да зур тырышлык куйгач максатларына ирешкәннәр. Казаннан Михаил Хисматуллин гаиләсе дә ярдәмдәге курсларны үз итте. Ул ярдәмгә истәлеккә кыя өстендәге мәчет рәсемен калдырды. Лениногорскидан Рушания апа Гаязова курслар тәмамлану вакытында рәхмәт әйткәндә гел елый. Бу юлы да ул хәләл җифете Асабый һәм үз исеменнән рәхмәтләрен җиткерде. Безне зурлаган өчен Аллаһ Тәгалә сезне зурласын. Шушы ярдәм мәчете алдагы көннәрдә дә меценаттар табылсын иде. Булышучылар табылсын иде. Аллаһның рәхмәте янсын. Ярдәмләшеп яшәргә өйрәтә безне. Ярдәм бирергә инде. Рушания апаның дус кызы Лилия ханымга монда алган массаж сеанслары килешкән. Хәзер инде ул аягына шанычлырак басып кирей. Ибраһим хәзрәт алып барган дәресләр аны Аллаһ Тәгаләгә якынаюына сәбәп булган. Дәресләрдә менә шушы чәчәкләрне ясыйбыз. Әле ясалып бетмәгән. Ибраһим хәзрәт татарчага та инде. Таңнап утырам. Яхшы. И массаж. Массажда әйбәт яхшылыкны күрәм менә массажда. Әлхәмдүлилләһи. Казаннан шахматчы Марат Әхмәтшиннең курслардан бөтенләй кайтып китәсе килмәде. Аның монда тормышка карашы үзгәргән. Кешеләр белән җиңелрәк аралаша башлаган. Миңа монда ошый. Мин балай әйбәт булыр дип уйламаган идем башта. Вот. Монда нәрсәләр эшлисез? Монда реабилитация инде. Дин турында тарих, намаз уку, кешеләр белән аралашу, дуслар табу. Курсларда иң ошаганы диннең тарихы. Ислам тарихы. Мен вообще политика белән кызыксынам, тарих белән кызыксынам. Шуңа күрә миңа ул кызык. Бу курслар миңа бик каты ярдәм итте. Кеше белән аралашып белә башладым инде. Лайыштан Венера Хасанова курсларга беренче тапкыр гына килми. Ярдәмдәге курслар аны гел үзенә тартып тора. Венера аларны түземсезлек белән көтеп ала. Bu yardım eşitine birinciden namazlarımın toşlaması için namazları kılışın kübrek anlara aralaşu üzümün köbekler bilen bu kurslar bitinde üzüm köbeklerini kurur için koydan da yanadan yanan indidir birer türlü hüner alıp katıp gitem üzüme katıp gitken sayın din yolu bilen kırıp gittim indi. Şol benim için en mühim. Ислам дине кушканча яшәргә омтылган Венерага ислам дине нигезләре дәресләре күңеленә уелып калган. Күбрәк тә булсын әле андый ниләр. Миңа бик ошый. Уйландыра торган яңадан яңа теге этәргеч ниндидер. Диндә көчле булырга. Шулай итеп, бер-беребезгә ярдәм итик проекты һәр курс сайын үзенең кирәклеген кат-кат раслый. Хәзер Чувашия Республикасында Казанның Ярдәм Милли Ислам Хәйрия фондының үз вәкиле булачак.
Бу вазифага Чабаксар шәһәрендә Республика күрмәүчеләр китапханәсендә оештырылган махсус чарада Әнисә Васильева кандидатурасы тәкъдим ителде. Әнисә ханым берничә мәртәбә безнең фонд карамагындагы ярдәм дәвалау укыту тернәкләндерү үзәгендә курслар узды. Ярдәм фонды җитәкчелеге Әнисә Васильева кандидатурасын хуплады. Ул хәзер тернәкләндерү үзәгендә Чувашиядән килеп курслар узарга теләүчеләрнең исемлекләрен барлаячак. Чабаксар шәһәрендә Республика күрмәүчеләр китапханәсендә оештырылган махсус чарада физик мөмкинлекләре чикле кешеләр Ярдәм Милли Ислам Хәйрия фонды эшчәнлегенең төп юнәлешләре белән танышты. Аларга тернәкләндерү үзәге директор урынбасары Лилия Салахетдинова һәм укытучы Идрис Хайретдинов әлеге үзәк эшчәнлеге хакында сөйләде. Хәйрия фонды һәм тернәкләндерү үзәге җитәкчелеге исеменнән Чабаксар күрмәүчеләр җәмгыятенә Брайль язуындагы китаплар һәм үзәк җитәкчесе Мәликә ханым Гыйльметдинованың китаплары бүләк ителде. Очрашуда ярдәм дәвалау укыту тернәкләндерү үзәге эшчәнлеге югары бәяләп үтелде. Ярдәм Милли Ислам Хәйрия фонды иректән мәхрүм ителгәннәргә рухи, дини тәрбия бирү юнәлешендә Татарстан мөфти киңәшчесе Илдар Баязитов җитәкчелегендә зур эш алып бара. Татарстан Диния нәзарәте җәзаларны үтә федераль хезмәтенең республика идарәсе белән тыгыз хезмәттәшлек итә. Колонияда утыручылар белән эшләү өчен махсус имамнар әзерләнә. Бүгенге көндә Татарстан колонияларында ислам динен тотучы 600-дән артык кеше бар. Алар намаз укый, колония карамагындагы мәчеткә, намаз уку бүлмәләренә йөри. Гомумән алганда, дин тотучыларның кәефе яхшы. Август айы дәвамында Татарстан мөфтияте, ярдәм фонды хезмәткәрләре республикадагы берничә колонияда булды. Гыйбадәт кылучылар белән очрашып сөйләште, аларны борчыган сорауларга җавап бирде. Корбан гаетенә әзерлек алып бару, гает намазын үткәрү, корбан ите белән тәэмин итү хакында да сөйләштеләр. Иректән мәхрүм ителгәннәр башка дин кардәшләре белән бергә корбан итеннән авыз итәргә теләвен әйтте. Нәзарәтнең дәгъват бүлеге хезмәткәре Марсель Мингалиев сүзләренчә, колониядагы дин кардәшләребез бу бәйрәмне түземсезләнеп көтә. Менә 3нче ел инде без бәйрәм табыны әзерләр өчен колониялардагы дин кардәшләребезгә корбан ите илтәбез. Илләр хәзрәт быел да шулай булачагын әйтте. Без мөселман булганнар да, мөселман булмаганнар да колония хезмәткәрләре дә бәйрәм рухын тойсын, корбан бәйрәменең нәрсә икәнлеген белсен дибез. Корбан бәйрәме исламдагы зур бәйрәмнәрнең берсе бит ул. Быел Корбан бәйрәме 1 сентябрьгә туры килә. Бу көн турында Пәйгамбәрбез Мөхәммәд саллаллаһу алейхи вәсәлләм дәреслектә бу көнебезне намаз уку белән башларбыз. Аннан кайтып корбаннарыбызны чалырбыз. Шулай эшләгән бәндә сөннәтебезне үтәгән булыр дип әйткән. Тәкъва булган, Аллаһны чын күңеленнән сөйгән кеше корбанны Аллаһ Тәгалә ризалыгы өчен чалып, корбанлык итен гаиләсенә, кунакларга һәм күршеләргә, фәкыйрьләргә һәм мискиннәргә өләшә. Аларның күңелләрен күтәрә. Шулай итеп ул Аллаһның ризалыгына ирештерә торган гамәл кыла. Аллаһ Тәгалә чалган корбаннарыбызны кабуллардан кылсын. Хөрмәтле дин кардәшләр, сезнең өчен август аена әзерләнгән чираттагы видеожурналыбыз ахырына якынлаша. Алда сезне традицион имам сүзе сәхифәсе һәм кунаклар фикре көтә. Хөрмәтле дин кардәшләр, 1 сентябрьдә без иң улы бәйрәмнәрнең берсе Корбан гаетен билгеләп үтәбез. Аллаһ Тәгалә чалган корбаннарыбызны кабуллардан кылсын, әҗрен бирсен. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Шушы мәчеткә килеп инде безнең йөрәкләребез аш уйнап китте инде. Йөрәкләребез уйный менә шундый кешеләр белән, теге гарипләр белән дигәндә инде күрмәгән кешеләр белән, ишетмәгән кешеләр белән шундый эшләр үткәрәсез икән, укытасыз икән. Бик зур эшне эшлиләр икән монда бу мәчеттә. Шуңа инде алдагы көндә дә изгелек бирсен. Мәчетегезгә дә, эшләгән кешеләргә дә, безнең Россия буенча да шушы безгә ни булсын, пример нәрсә диләр? Үрнәк булсын. Мин бу мәчеттә инде 2нче мәртәбә. Беренче мәчеттә мин бер ярдәм тәрбияләргә алган балаларны белән ничек эшләргә икән дигән курс үтәргә килгән идем. Onda da şunun kadar bik yaxşı kurs, bik matur itip uqtuşumuz söyledi. O vaxtda unuttum buna kim ekenligin. Şunun kadar matur buldu. Onda da biz qanagat qaldık. Uqtuşlar da yaxşıydı. Ondan soň neçəgəli обслуживающий personal işə atalar ol. Onlar da bik yaxşı şunun kadar aşatqanda da şunun kadar matur, təmin rizqlar bilen bizni silalar. Allah'ın rəhmət yazsın sizlərə. İndi həzir bu yılsa da şunun kadar bizni yaxşı itip qarşı aldığız. Yaxşı itip bizni təmin rizqlar bilen siladığız. Mənə indi bu ekskursiyanı ötkəndə də şunun kadar bizgə anlayışlı itip yerinə yetkirib bütünüsün anlatdığız bizgə. Mənə siz şunun kadar zor hizmet
күрсәтәсез, ярдәм итәсез. Мискин булып, суқырайып, өйдә утыручыларны шакырып, аларны укырга өйрәтәсез, Коръән укырга өйрәтәсез. Алар рәхәтләнеп, теләүчеләр Коръән укып, өйләренә кайтып китәләр. Менә шуның өчен сезгә Аллаһы Тәгалә ярдәм итеп торсын һәр вакытта, сезләргә әҗр савап бирсен, үзләрегезгә, барлык эшләүчеләрегезгә дә, монда ярдәм итүчеләргә дә Аллаһы Тәгалә әҗр савап биреп, ике дөнья рәхәте бирсен сезгә. Рәхмәт яусын үзләрегезгә. Alhamdulillahi Rabbil Alamin Vessalatu vesselamu ala khayri halqihi Muhammad ve ala alihi ve sahbihi ve sellimu taslimen amma ba'd. Mümin Müslüman kardeşlerimiz, hayırlı bereketli saatte hem bizge de Allah Hak Subhanahu Teala'nın ılık selamı bulsaydı. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuh. Mümin Müslüman kardeşlerimiz, şu görüşlerimizde Allah Hak Subhanahu Teala'nın hem bizge de iyiligin nasip eyleven, hem bizde bahat saadette bulun, Allah Hak Subhanahu Teala nasip eylese de idi deyip, şu görüşlerimizde başlayıp jiberik ele cemaat. Şu görüşlerimizde qarıq sizden bilen, Resulümüz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem nerse deyip eyte, Ecmilu fit talabi dünya dey. Ecmilu fit talabi dünya. Ey bende, Allah Hak Subhanahu Teala'dan korkkan halde, kırıslık hem de tırışlığın bilen dünya malın boldur dey. Allah Hak Subhanahu Teala neşik deyip eyte, ey bende dünya malın boldurdun iken, bil şu mal bizning taraftan, menim taraftan indirilgen nimetler, şunun kadrin bil, hürmetin bil, hem bulgan malından ilişte çıgara bil deyip eytken sözü tügülme Rabbimiz Subhanahu Teala'nın. Şuşu aytgan sözden çıgıp cemaat nindi natija qila alabız? Elhamdülillah biz tırışırga tiyişbiz, işlerge tiyişbiz. Mena bugungi kuni bizde işli almayım, bulmay. Mümkinligim yok deyip tırılık tugul bid. Elhamdülillah nindigine sulda, nindigine jirde bulmasın. Allah Hak Subhanahu Teala bar mümkinliklerini aşa tırışkan benderlerge. Cemaat biz tırışıp mal mülketimizni taptık iken anın ilişinde şıgaraga tiyiş tugulmasın, ilişin sadakat revişinde, ilişin zekat revişinde, hem de ilişin qırban şalu ilişinde biz şıgaraga tiyiş tugulma. Ey cemaat anlarga tiyiş biz. Qırbanlarımızda elhamdülillah mene şu ayının başında şalını. Elhamdülillah Allah Hak Subhanahu Teala nasip eyledi qırban bayramların. Cemaat biz anlarga tiyiş tugulma. Allah Hak Subhanahu Teala'ga anın tirisi de tugul, anın kanı da tugul, anın siyekleri de tugul. Birsinden bir Rabbimiz Subhanahu Teala biz muhtaç tugul. Şu ameller özümüz için gerekli tugulmasın. Bit Allah Hak Subhanahu Teala aytmaymi? Qırbanның birinci kan tamşısı bilen bar bendenin kimçilik, hata yalgıçlığı yarlıqanır. En izgi tilekleri kabul bulur deyip aytmaymi? Cemaat, demek biz özümüzün malımızını, mülketimizni şiz tartu yüzünden, Allah Hak Subhanahu Teala'ga yakınayu yüzünden, şu amellerimizni öterge tiyiş tugulma. Haminde ötev yüzünden, kimnedir şatlandırıp, anın rahmetin alıp da, biz tağın bir mertebe şatlanırga tiyiş tugulma. Çünkü cemaat unutmayıq. Bugün bizning rizıklarımız var iken, elhamdülillah, akimdir bit kurşimiz var. Birgine tamşı it qabırgada muhtaç buluşu. Alarını unutmayıq cemaat. Muhtaç bendelerimizni şatlandırıq. Alarının şatlığı hemme bizge de bəxit, səğadet, iyilik bulsaydı, iki dünyanın ılıqlığı bulsaydı, haminde Allah Hak Subhanahu Teala'nın razılığı şu tırmışda bəxit, səğadet bularak, ahiret səğatinde cennetlerinin ılıqlıqları bularak hemme bizge de nasip ve mesir bulup tursaydı. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.